Qozanda Тайсыр министрлар советі рейсі Татарстан Республикасының бірінші премьер-министрі Мөхәммәд Сабировқа мемориал тоқтау ашу тантанасы болды. Анда республика парламенті депутатлары Мөхәммәд Сабировның туғаннары қатнашты. Мемориал тоқтаның авторы скульптор Россия рәссамнар бірлігі ағзасы Фәнил Вәлиуллин. Мөхәммәд Ғалләм улы Сабиров 1932 елның 29 мартында Башқұртстанның Кушнаренко районы Яңа Құрмаш ауылында туған. 1955 елда Уфа нефть институтын, 1983 елда СССР Халық Хужалығы академиясын тәмамлай. 1984 елдан 1989 елға қадар ТССР министрлар советі рейсі орынбасары, 1989 елдан 1995 елға қадар Татарстан Республикасы премьер-министрі була. 2015 елның мартында ауыр һәм ұзаққа созылған аурудан соң вафат болды. Орша зиратында жерленген. Татарстан тарихында Мөхәммәд Ғалләм рөлі бик зур. Ул өзебезнең әлмәтебездә эшен башлаганы управление буровых работ, буровик, партком секретаре булды, аннары горком секретаре булды, икенче секретарь булды. Восток монтаж газ дигән идарәнең җитәкчесе булды. Әйнданнары глав Татнефтегазстрой бүтән Юго-Востокта төзелешне алып бара торган идарәне җитәкләде. Аннары ул менә Казанга килеп, аның белеме, аның тырышлыгы, кеше белән эшләве бик кирәк иде һәм ул монда премьер-министры Предсаумина урынбасары булып, аннары беренче премьер-министр булган кеше яңа конституция нигезендә Мөхәммәд Ғалләм Сабиров булды. Бик тату нәтиҗәле эшләделәр. Бездә ул чакта премьер-министр депутат буладыр. Мөмкинлек бар иде. Ул депутат, югары совет депутаты булып, президиум агзасы булды. Күп кенә иҗтимагый эшләрдә катнашып, халык белән бердәм булып, матур иттереп, менә шулай иттереп, шушы авыр елларны эшләргә бергә аның белән туры килде. Без аңа бик рәхмәтле.